Бүтін дүния китаплар һәм авторлык хукуклары көне безнең тормышыбызда китапларның әһәмиятен ассызыклау һәм барлык китап авторларына хөрмәт күрсәтү максатыннан билгеләп үтелә. Моннан тыш әлеге бәйрәмне гамәлгә куючылар кешеләрне, бигрәк тә яшьләрне китап укуга тарту максаты да куелган. Мөслим авылында урнашкан район китапханәсе хезмәткәрләре әлеге максатны тормышка ашыруда ормый-талмый хезмәт куя. Китап эшкәртү һәм туплау бүлегенә узган ел 8555 дәнә китап һәм газет журнал кайтты. Безнең инде күпчелек китаплар милли китапханәсеннән, Рухият, Татар китап нәшриятыннан һәм грантларга кайта инде китаплар бүгенге көндә. Күпчелек инде татар әдәбияты, Мәскәүдән кайткан грант китаплары инде гомумән русча инде. Китаплар кешеләр өчен белем алу чыганагы гына түгел, рухи һәм әхлакый кыйммәтләр белән танышу мөмкинлеге дә. Алар безне матурлыкны һәм иҗатны аңларга өйрәтәләр. Китаплар аркылы һәр мәдәниятнең үзе турында замандашларына гына түгел, киләчәк буыннарга да сөйләү мөмкинлеге бар. Безнең заманда инде интернет заманасы булса да инде безнең үзәк китапханәдә елда китап укучыларыбызның артуы сөендерә. Безнең өлкән буын инде ул укый һәм укыячак китапларны әмәнә яңа укучыларыбыз арасында инде яшь буынның булуы да тагын да шатлыклырак. Монда безнең бик күп чаралар үтә, күп кенә проектлар эшләп килә. Яшьләребез дә, өлкәннәребез дә бергә әлеге үзәк китапханәдә җыелып вакыт уздырырга бик яраталар. Муса Зәлинең 120 елы уңаеннан китап сораучылар күп булды. Мәктәп укучылары инде. Аннары Габдулла Тукайга багышланган 140 еллык нигә бит инде уңаеннан тоже китап сорап киләләр. 11 класслар, 9 класслар классикларга киләләр, классик китаплар сорыйлар. Яшьләр күбрәк психологиягә да басым ясыйлар. Газета журналларыбыз да күп кайта. Алар безнең яшьләр өчен, өлкәннәр өчен дә аерым газетлар бар. Мөслимдә китап укучылар шактый зур. Китапханәдә якынча 4000 абонент теркәлгән. Шуларның 2100-дән артыгын балалар тәшкил итә. Район балалар китапханәсенең фонды да бай. Анда 23 меңгә якын китап саклана. Балаларны без бәләкәйдән китапханәгә кызыксындыру белән маугабыз дип әйтсәм була инде. Без балалар бакчалары белән бик күп киң кырлы эш алып барабыз. Аларны экскурсияларга чакырабыз, төрле кызыклы чараларга чакырабыз. Монда гына безнең библиотека базасында гына түгел, әле барып та төрле китап күргәзмәләре оештырабыз. Һәм әлбәттә инде без мәктәпләр белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бүтән дөнья китап көне китапханә хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләре әйтү, аларның тырыш хезмәтен бәяләү өчен менә дигән мөмкинлек. Нәкъ менә алар китапның кыйммәтен саклап, аны киләчәк буыннарга җиткерүче иң мөһим кешеләрнең берсе булып кала. Китапханә ишекләре һәммә кешегә ачык. Зур мөмкинлекләр тудырылган белем үзәгенең бусагасын атлап керергә иренмә генә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.